Шираттағы хотны язам, әнкәй. Мұнысын да білем, алмассың. Балақайым сағынып хат язған деп, жауап хаты язып, салмассың. Ол дүнияға хатлар бармылар шул, мәңгелеккә юллар юк алар. Ишексіз һәм тәрәзәсез өйгә бара диләр бары дұғалар. Кыйблаларга карап, өмет белән дұға укып сиңа багышлыйм. Заманалар, әнкәй, һаман бер көй, әмма синнән башка сагышлы. Язын, көзен безнең йорт өстеннән кыр казлары оча кагынып, күрше-тирә каршы ала безне кайткан чакта сине сагынып. Хафаланма, гомер иткән йортың якты һаман, утың сүнмәгән. Күзгә генә күренмисең, әнкәй, безнең өчен син бит үлмәгән. Сине сагынып хатлар яздым, әнкәй, бу хатны да беләм, алмассың. Тик шулай да ап-ак күлмәк киеп, төшләремә керми калмассың.